Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 12 апреле шимбә. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән www.trdinle.com интернет адрес аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шериге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркиянең алдынгы туризм шәһәре Анталиядә дипломатия форумы бара. 4нче тапкыр узучы чара глобаль лидерларны, дипломатларны, карар кабул итүчеләрне, белгечләрне һәм укытучы галимнәрне зур геосәяси үзгәрешләр булган чорда халыкара проблемаларга чишелеш эзләү өчен җыя. Форум кичә 11 апрельдә Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм тышкы эшләр министры Хакан Фиданның ачылыш чыгышлары белән башланды. 3 көн дәвам итәчәк чара бүлгәләнгән дөньяда дипломатияне кире кайтару темасы астында уза һәм дипломатияне региональ һәм глобаль проблемаларны хәл итү өчен ничек яңадан формалаштыру турында фикер алышуны максат итеп куя. Форумда 4000-нән күбрәк делегат, шул исәптән 20-дән артык дәүләт һәм хөкүмәт башлыгы, 70-тән күбрәк министр, аларның 50-се тышкы эшләр министры һәм халыкара оешмалардан якынча 60 югары дәрәҗәле вәкил катнаша. Моннан тыш укытучы галимнәр, белгечләр һәм студент яшьләр дә бар. Якынча 50 илдән 950 журналист аккредитация алды. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган форумда чыгыш ясап, глобаль гаделлек һәм реформалаштырылган дөнья тәртибенә чакырды. Ул БМО Миллек шурасына карата күптән ясый торган тәнкыйтен кабатлап, дөнья 5тән зуррак сүзләрен хәтерләтте. Бу җөмлә шураның даими 5 әгъзасына ишарәт итә. Эрдоган моннан тыш Төркиянең Авропа берлегенә әгъзалыгын тормышка ашыру чакыру ясады һәм Дональд Трамп идарәсендәге АКШ белән тагын да көчле бәйләнешләр төзү кирәклеген әйтте. Ул Израильнең Газадагы гамәлләрен күпләп үтерү дип атады һәм гаепләде. Төркиянең дипломатик тырышлыкларын көчсезлек дип ялгыш бәяләү мәсьәләсендә кисәтте. Эрдоган үзенең кыю белдерүләре белән Төркиянең даими региональ ролен ассызыклады һәм бүленү түгел, диалогка нигезләнгән тыныч, чәчәк атучы киләчәк күзаллавын җиткерде. БМОның Фәләстинле мигрантларга ярдәм һәм мәшгульлек агентлыгы җитәкчесе Филипп Лазарини да Анталия дипломатия форумында чыгыш ясады. Ул Израильнең утны туктату килешүен бузуыннан соң Газаның җәһәннәмгә әверелүен сөйләде. Лазарини БМО гомумсәр катибы Антонио Гутерришның сүзләрен кабатлап, тыныч халыкның туктаусыз бомбалаулар, ачлык, авырулар һәм аяныч яшәү шартлары астында калуын, мондый мөхиттә Газаның берничәктә имин урын була алмавын әйтте. Кешеләр гел хәрәкәт хәлендә, диде ул һәм җирлектәге куркыныч гуманитар кризиска игътибарны җәлеп итте. Трамп идарәсенең Фәләстинле студент һәм активист Мәхмүд Хәлилгә каршы ачкан депортация дәгъвасын АКШның иммиграция мәхкәмәсе рәисе раслаганнан соң илдә хокукый көрәш көчәйде. 1952 елгы канунга нигезләнүче бу карар мәсьәләнең тышкы сәясәткә начар тәсирен сәбәп итеп күрсәтте. Тик мәхкәмә рәисенең бу хөкеме Хәлилнең депортациясендәге ахыргы сүз түгел. Нью-Джерсидагы федераль мәхкәмә хөкүмәтнең ашыгыч депортациясын Америка конституциясендәге беренче үзгәреш маддәсе белән бәйле шикләр нигезендә туктатты. Колумбия университетын төгәлләгән һәм АКШта канунлы рәвештә яшәүче Хәлилнең язмышы бәхәсле мәхкәмә карарлары арасында калды. Бу эш Вашингтон идарәсенең Фәләстин яклы студентларның протест чараларына каршы позициясен күрсәтә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ һәм Иран арасындагы атом төш сөйләшүләрендә киеренкелек югары. Ике дәүләт бүген аманда очраша. АКШ илбашы Дональд Трамп Иранның атом төш коралына ия булуына юл куела алмас дип белдерде. Махсус вәкил Стив Уитков Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи белән югары рискка ия сөйләшүләргә әзерләнә. Уитков Иранны атом төш коралсызландыруның Вашингтон өчен кызыл сызык булуын әйтеп, килешүнең әле мөмкин икәнлеген ассызыклый. Тәһран Аракчины тулы вәкаләт белән
белән сөйләшүләргә җибәреп, чын һәм гадел килешү теләвен белдерә. Сөйләшүләр Трампның Хаманейга язган хатыннан соң башланды. Анда дипломатияның үстен көрелүе, тик көч куллануның да мөмкин булуы турында кисәтү ясала. Берләшкән Милләтләр Оешмасы әзерләгән бер хисап Конго Демократик Җөмһүриятенең көнчыгышындагы бәрелешләрнең рәхимсез нәтиҗәләрен ачып салды. Анда бары 2 ай эчендә генә дә балаларның 45%-ның корбан булуы, якынча 10 мең җинси көч куллану очраклары теркәлүе җиткерелә. Илдәге бәрелешләрнең иң көчле чорларында һәр ярты сәгатьтә бер бала көчләнгән. БМО финанслау җитмәү аркасында югары әһәмияткә ярдәмнәрнең ясала алмавын ассызыклый. Башка темаларга. Төркия сәүдә министры Мәрбулат 15-16 май көннәрендә тамахана салымнары турында сөйләшү өчен Америка Кушма Штатларына барачак. Бу хакта ул ТРТ хәбәр каналына белдерде. Булат әйтүенчә, бу ай ахырында Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоганның икътисади хезмәттәшлек һәм үсеш оешмасы әгъзасы булган Италиягә сәфәре көтелә. Әлеге берләшмәгә керүче Англиягә исә 7 майда ирекле сәүдә килешүе турында сөйләшү өчен барачаклар. АКШка сәфәр вакытында яңа өстәмә тамахана салымнары турында сөйләшү һәм Төркия-Америка эшлекле шурасының быелгы утырышларында катнашу максаты куела. Министр белдергәнчә, 3-4 июньдә ул икътисади хезмәттәшлек һәм үсеш оешмасы үзәге урнашкан Парижда сәүдә министрларының саммитында катнашачак. Сәүдә һәм инвестицияны арттыру максатлы программаларыбыз дәвам итәчәк, диде Өмәр Булат. 2025 елгы Авропа бүләге Төркиянең көньяк көнчыгышында урнашкан Газиантеп шәһәренә бирелде. Бу хакта Авропа шурасының парламент ассамблеясы хәбәр итте. Әлеге бүләк ел саен Авропа идеясын иң актив алга сөргән шәһәргә тапшырыла. Газиантепнең 25 тугандаш шәһәре бар. Алар арасына Германияның Дуйсбург, Словениянең Селье, Чехиянең Острава һәм Португалиянең Брага шәһәрләре дә керә. Бу шәһәр икътисади үзәк булып тора. Бигрәк тә текстиль һәм җитештерү өлкәсендә танылган һәм Төркиядә климат үзгәрешенә каршы хәрәкәт планын тормышка ашырган беренче шәһәр дип әйтелә Авропа шурасының парламент ассамблеясы белдерүендә. Газиантепнең тотырлык шәһәр үсеше, акыллы шәһәр технологияләре, тирә-як мохитне саклау һәм халыкның хәленә игътибар итү юнәлешендә эшләүе дә ассызыклана. 1955 елда гамәлгә куелган Авропа бүләге эшенә кубок, медаль, диплом һәм җиңүче шәһәрдән яшьләр өчен Авропа оешмаларына өйрәнү сәфәре өчен грант керә. Бу соңгы хәбәрләр иде. 41 телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Уйлап карагыз әле, бер ризыкның исе сезне ничек бөтенләй башка вакытка, мизгелгә, кешеләр янына алып китә ала? Ризыкның сихерле көче бар, ул бары безнең тамакны туйдырып кына калмый. Берничә гади азык-төлек бергә кушылгач, бик мәгънәле нәрсәләр барлыкка килә. Мәдәниятебезне чагылдыра, безне бергә җыя, җаныбызга дәва була. Һәр җәмгыятьтә ашау-эчү тормышның борылыш нокталарын билгели. Туйлар, җеназалар, бәйрәмнәр, тыныч вакыт булсын, сугыш булсын, ризык бер-беребез белән һәм үткәнебез белән бәйли. Бу бигрәк тә фәләстинлеләр өчен бик әһәмиятле. Газзада якынча 2 миллион фәләстинле яши. Монда ризык бары тик тамак туйдыру гына түгел, ул һәр мизгеле янау астында булган тормыш рәвешенең әйтерсең ахыргы калгасы. Bir yıldan артык Израиль һөҗүмнәре астында булган Газзада 2 миллионга якын фәләстинле җитди ачлык кризисында яши. Һәр 5 кешенең берсе ачлык янавы белән очраша. Израильнең хәрби операцияләре һәм мәҗбүри күченүләр аркасында икмәк пешерү нокталары, азык-төлек тарату үзәкләре ябылды. Бик күп фәләстинле хәзер бары тыштан килүче ярдәмгә мохтаҗ хәлдә. Тик бу проблема сугыштан алда башланган иде. Израиль идарәсе озак вакыттан бирле Газзаның тукланучы чыганаклары
якларын кысрыклый, киртәли. Мондый мөхиттә дә фәләстинлеләр мәдәниятләрен һәм гореф-гадәтләрен саклауның юлын таба, аш сулар ярдәмендә. Әйдәгез бергәләп фәләстинлеләрнең бу әһәмиятле өлешен якыннан карыйк. Фәләстинлеләр мәдәниятләрен, гореф-гадәтләрен аш сулары ярдәмендә саклый ди танылган язучы Лейла Әл-Хаддад Дюк университетындагы чыгышында. Аның Газза табыны Фәләстингә сәфәр китабы бу темага язылган иң күләмле әсәр. Китапта 130 рецепт бар. Тик булар бары тик ризык пешерү ысуллары түгел, һәрберсе бер гаиләнең хикәясе, гореф-гадәте. Газзаның тәмләткечле яхниләре, тел йотарлык соуслары, бал ширбәтле тәм-тумнары барысы әлеге китапның битләрендә. Газза диңгез ярында урнашкан. Биредә диңгез ризыклары күптер, очсыздыр диярсез, тик бу алай түгел. Сугыш башланганчы ук Израильнең камалышы аркасында балыкчылар диңгезгә чыга алмый иде. Иң яраткан ризыклары балык табыннарында бик сирәк күренә. Ләкин фәләстинлеләр еллар эчендә һәр авырлыкка бер чара тапкан. Кулларындагысы белән канәгать булырга, яңа ризыклар уйлап табарга өйрәнгәннәр. Алар өчен ризык шул ук вакытта исән калу сәнгате. Хәзер сезгә кайбер аш сулары турында сөйлик. Газзаның бүгенгә кадәр килеп җиткән борынгы ризыкларының берсе сумакия. Аның рецепты тәүге тапкыр 1225 елда сәяхәтче Мөхәммәд Әбу Хасан әл-Багдадиның китабында очрый. Атамасы якын көнчыгыш табынының алыштыргысыз тәмләткече сумактан алына. Булай әзерләнә. Сарык итенең кичкенә итеп туралган кисәкләре суган белән бергә пешерелә, шуңа яшеллекләр, сарымсак, тахин, он, зәйтүн мае һәм әлбәттә сумак белән ащы борыч өстәлә. Табынга традицион икмәк һәм тозланган яшелчәләр белән бирелә. Сумакия бигрәк тә Корбан гаетендә яңа чалынган корбан итеннән әзерләнә. Фәләстинлеләр әлеге ризыкның бәрәкәтле булуына ышана. Тик кызганычка хәзер ул бик кыйммәтлегә әверелде. Төп азык-төлек бәяләре туктаусыз үсә. Израиль камалышы аркасында ярдәмнәрнең 83% да Газзага барып җитми. Мәсәлән, 25 килограммлы капчык белән он төбәкнең көньягында $150. Төньякка киткән саен әлеге сан $1000 кадәр күтәрелергә мөмкин. Сугышка кадәр 12 йомырка $3.5 иде. Хәзер көньякта ул $32 тора, 10 тапкыр диярлек артты. Төньякта исә аннан да кыйбатрак $73 тирәсе. Әлеге шартларда фәләстинлеләр даими рәвештә яңа чаралар уйлап табарга мәҗбүр. Мәсәлән, Румания дигән ризыклары бар. Беренче карашка моннан алда сөйләнгән сумакиягә охшаган, тик итсез. Атамасы гарәпчәдә гранат дигәнне аңлатучы сүздән алына. Иченә баклажан һәм ясмык куела. Кайнар килештә суыкта ашарга була. Гадәттә дага газавия дип аталучы ачы соус белән ашала. Икемеңдә 8-2009 елларда Израиль яңа һөҗүмнәр башлагач, вазгыять тагында начарая. Бомбалаулар һәм камалыш астындагы кешеләр җитди азык-төлек кризисы белән очраша. Бик күп кеше кышын исән калу өчен хобейза үсемлеген ашый башлый. Хобейза җыюы җиңел булган кыргый үсемлек, витамин һәм минералларга бик бай. Бу авыр көннәрдә ул төп азык чыганакларыннан берсенә әверелә. Һәм ниһаять десерт. Фәләстинлеләр өчен ул өметле киләчәкнең символы сыман. Газзаның мәшһүр тәмтумы күнәфә набулсиянең эчендә кат-кат татлы камыр һәм сыр бар. Сыры Иорданның басып алынган көнбатыш ярындагы Наблус шәһәреннән килә. Тагын бер популяр ризык күнәфә арабия. Бүрттерелгән булгур, баллы сироп һәм китердәп торучы шикләвекләр белән ясала. Һәр ризык Фәләстин халкының чыдамлылыгын һәм иҗадилыгын күрсәтә. Аш-су алар өчен бары туклану гына түгел, яшәү рәвеше. Чынлап торып карасаң, барыбыз өчен дә шулай түгелме? Нәрсә ашасаң, син шул диләр ишәле. Чыннан да шулай. Ризык кем булуыбызны аңлата. Ул безнең тәҗрибәләребезне формалаштыра, мөнәсәбәтләребезне тукландыра һәм безне тамырларыбызга баглый.
Тыңлауыгыз өчен рәхмәт. Киләсе программада очрашканга кадәр исән-сау булыгыз. Бу подкаст Хәтәм Шурабның TRT World'тан чыккан мәкаләсеннән алынды. Эфирдә Төркия авазы. Мең еллыкның беренче ширеге. Мең 1950 елларда Ирандагы шах идарәсе башлаган һәм 1979 елда режим үзгәргәннән соң 1000 еллыкның беренче 25 еллыгында тизләтелгән атом төш коралын үстерү программасы Дональд Трампның икенче хакимияте чорында Америка Кушма Штатлары белән Иранны тагын бер кат бер-берсенә каршы куйды. Иран илбашы Мәхмүд Әхмәдинеҗад 2006 елның 11 апрелендә иленең уран байыту эшчәнлекләре дәвам итүен белдерде. Әмма Көнбатыш дәүләтләре бу шәһәр, Арак һәм Натанс атом төш объектларында кертеп, Иранның озак еллар буе технологияны үстерү өчен эшләвен белә иде. Яңа 1000 еллыкның башында әлеге объектларның хәленә караганда Иран атом төш программасында алга китте. Тәһран идарәсе 1990 елларда Вашингтонның барлык киртәләү тырышлыкларына карамастан Кытай һәм Русия белән программаны үстерү нисбәтеннән килешүләр төзи. Илбашы Әхмәдинеҗадның 11 апрельдәге рәсми белдерүе Иранның кораллану максатыннан атом төш эшчәнлеге алып баруын тәүге тапкыр җиткерүе буларак кабул ителде. Озакта үтмәде ил Берләшкән Милләтләр Оешмасы координациясендәге икътисади һәм хәрби санкцияләргә дучар булды. АКШ илбашы Барак Обама булган чорда Иран атом төш эшчәнлекләрен чикләргә риза булды. 2016 елда гамәлгә кертү карар кылынган килешү белән ил атом төшне бары энергетика тармагында куллану, уран резервын 98%-ка киметү һәм халыкара контрольне кабул итте. Тик Обамадан соң хакимияткә килгән Дональд Трамп вазифасына керешүгә үк диярлек Иранны иленең иң зур дошманнарыннан берсе дип белдерде. Ул 2018 елда Германия, Англия һәм Франциянең каршы чыгуына карамастан Иран белән төзелгән килешүдән чыгуын җиткерде. Дональд Трамп икенче чорында да кабат Тәһран идарәсен нишанга алды һәм аларның атом төш коралына ия булуына юл куя алмыйбыз диде. Мең 2003 елның 20 мартында башланган 2 Фарсы култыгы сугышында АКШ җитәкчелегендәге коалиция көчләре 9 апрельдә Гыйракның башкаласы Багдадны кулга төшерде. 3 атнадан да азрак дәвам иткән хәрәкәт нәтиҗәсендә Гыйрак армиясе җиңелде һәм Саддам Хусейн белән бергә башка Баас партиясе идарәчеләре башкаладан качарга мәҗбүр булды. Төньяк Ирландиядә ватандашлар сугышы 1998 елның 10 апрелендә төзелгән һәм хәерле җомга дип аталган Белфаст килешүе белән төгәлләнде. Май аенда уздырылган референдумнан соң гамәлгә кергән килешү нигезендә Төньяк Ирландия яңа 1000 еллыкка 29 ел дәвам иткән һәм 4000 кешенең үлеменә китергән сугышны төгәлләп аяк атлады.
Winston Churchill'dan соң Англиянең иң бәхәсле сәясәтчеләреннән берсе һәм илнең тәүге хатын-кыз хөкүмәт башлыгы булган Маргарет Тэтчер 2013 елның 8 апрелендә 88 яшендә күзләрен мәңгегә йомды. Тимер леди дип йөртелгән Тэтчер 1975 елда консерватив партиянең лидеры итеп сайлана һәм 4 ел эчендә фиркасын хакимияткә китерә. Ул 11 ел буе хөкүмәт башлыгы булды. Советлар берлегенә каршы көрәшендә Тэтчер ул чордагы АКШ илбашы Рональд Рейган белән килешеп эшли. Төньяк Ирландия мәсьәләсендәге компромисссыз позициясе, Фолкленд сугышында Англия армиясының уңышка ирешүе һәм ил икътисадындагы алгарышлар нәтиҗәсендә Тимер леди озак еллар халыкның теләктәшлегенә ия була. 2010 елның 10 апрелендә Польшадан кузгалган һәм Русиянең Смоленск шәһәренә баручы юлчы очкычы аэропортка якынлашканда килеп төште. Һәлакәттә үлгән 96 кеше арасында Польша дәүләт башлыгы Лех Качинский белән хатыны да бар иде. Мен еллыкның беренче ширеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.